20 июль көнне иртәнге 9:15 минутта Йорчалы Элмә трассасының 43-нче километрында йөк машинасы белән җиңел машина берелешти. Чалыдан Зәяғына кайтучы ярым прицеплы КАМАЗ машинасының төп юлдан хәрәкәт итүе була. Ренологын машинасын йөртүче 2-нче юлдан баруына карамастан, юл бер билгесен сонга сукмый, туктап йөк машинасын уздыра сурында үзе үк аның астына килеп керә. Он с того перекрестка уже выезжал, не посмотрев, и выехал. Я хотел уйти с толкновения, он все равно под меня залетел. Берлешу нәтиҗәсендә җиңел машина йөртүчесе күп санлы тән җәрәхәтләре ала. Ашыгыч ярдәм күрсәтелгәннән соң ул Түбән Кама шәһәре дәваханәсенә озатыла.